Хайырлы күн, Татарстан. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфир студиясына сезне сәламлыйм мин, Айзилә Батырханова. 29 март иртәсе һәр барчабызга сөенечле хәбәрләр, уңышлар алып килсен. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. Һәр елның 29 мартында Россия гаскәрләренең юридик хезмәте вәкилләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Безнең илдә әлеге хезмәт 18 гасыр башында ук барлыкка килә. 1998 елның 29 мартында Лиссабонда Европадагы иң озын күпер ачыла. Ачылышны Экспо 98 күргәзмәсенә бәйлиләр. Проект эшләре еллар буе алып барылса да, күперне 18 ай эчендә өлгертәләр. Бүген дөньядагы иң популяр Coca-Cola эчемлегенең туган көне. Фармацевт Джон Стит Пемберт баш авыртуыннан дару эзләп карамель төстәге үзенчәлекле сыйкча уйлап чыгара. Кока яфраклары төнәтмәсе, шикәр һәм кофеиннан торган эчемлек баштан аптекларда сатылган. Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт, Муса Җәлил исемендәге республика премияләре лауреаты, Татарстан язучылар берлеге рәисе Ркаил Зәйдулланың 60 яшьлек юбилей кичәсе Камал театры сәхнәсендә гөрләп узды. Юбилейда котларга бик күп дәрәҗәле кунаклар килде. Кичәнең матур мизгелләре Фәннур Хәсәнов әзерләгән видеоязмада. Арзанайды сүзләр, күя томан, күя бәшә, күя күләгә. Әчен шигыр Тукайдагы сыман тишек үпкә белән түләнә. Ком шикелле әрсез иреннәрдән нинди сүзләр шытар үлгәндә. Чын шигыр ул Җәлилдәге кебек баш бәясе белән түләнә. Юбилей тантанасын шагыйрь үзе башлады. Нигә без һаман хукуксыз, нигә без һаман да ким? Тукай Гаязга эндәшкән, мин соң кемгә эндәшим дип халыкка дәште шагыйрь. Юбилейны тәбрикләү өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин күтәрелде. Шушындай бинада шушы хәтле халык юбилейга килгән икән. Нәргә үзе йылышып, димәк сине бик тә яраталар, хөрмәт итәләр, олылыйлар. Без бергәләп шуның белән тәбрикләргә җыелдык. Аның белән утырып сөйләшү үзе бер байлык, бер шатлык. Дәүләт Советына депутат булып сайланып, безнең парламентыбызның да, Дәүләт Советының да дәрәҗәсен күтәрде. Менә шундый кешеләр безгә бик тә кирәк. Аларга кеше, халык та шана, алар үстүзен ике дәүләт телендә дә бик башып үстереп, үзәккә ышандырып, әйтә белә торган кешеләр. Ркаил Зәйдулланың шигърияте уйлы фикерле, фәлсәфи публицистик яңгырашлы шигърият, проза, драматургия, әдәби тәнкыйть һәм публицистика жанрларында да үзенең сәләтен күрсәткән әдип. Татар милләтенең тарихи язмышы һәм бүгенге хәле, дин, тел, мәдәният һәм милләт алдына килеп баскан башка бик күп төрле мәсьәләләр аны һәр вакыт борчый. Ул аларның берсенә дә битараф түгел, мөмкинлеге булган сайын аларга матбугат аша үзенең мөнәсәбәтен белдерә бара. Үзенең бунтарлыгы белән килеп керде. Ул ниндидер менә шушы бүгенге җәмгыятьтәге кимчелек булсымы, милләтебезгә хас булган сыйфат булсымы, шуны күпертеп чыгарып сала торган һәм без аның белән күп кенә сценарийлар бергә язырга туры килде. Ул язган сценарийларны миңа шәхесләребезнең иҗат кичәләрен алып барырга туры килде һәм һәрбер аның җөмләсендә менә шушы милләт өчен кайгыртучанлык, шушы үткәнебезнең тарихыннан хәбәрдар булып, шушы тарихтан сабаклар алуны, шуны халыкка җиткерүне ул беренче планга куя иде. Приоритеты буенча аның һәр вакытта менә шушы бунтарлыгы, бергәләнү утырды минем өчен. Аның мин җырларын җырлыйм. Аның миндә 3-4 җыры бар. Ул минем замандаш, ул минем дус. Без заман дус булдык. Чөнки бер заман кешеләре, фикерләребез бер. Иң ошаган пьесалары миңа титрәндергән әйбер Шүрәле булды, Шүрәле паспортты Шүрәле. Аның бик анда комедия аркылы
ничек дип әйтим, шүрәле безнең язмышыбыз, ул татар халкының язмышы. Бүгенге көндә менә шул шүрәле без нишли. Шүрәле безне нишләтәбез? Шүрәлегә паспорт бирәбезме, юкмы? Рыкаил Зайдулла 1962 елның 23 гыйнварында Чуваш Республикасының Комсомол районы Чишкан авылында укытучы гаиләсендә туган. Беренче иҗат тәҗрибәләре, шигырьләре республика матбугатында күренә башлый һәм бүгенге көнгә кадәр дәвам итә. Рыкаил ул әдәбиятыбызга, шигъриятыбызга һәм дә мәдәниятыбызга гына түгел инде, бүгенге көндә әйтергә була, ул безнең дәүләт эшчәнлегенә дә үзенең өлешен кертә ала торган алпат шәхескә әйләнде. Ул инде милләтне, халыкны яклап, мөнбәрдән сүз әйтерлек дәрәҗәгә җитешкән ир атыбыз. Ул безнең халыкның горурлыгы дип саныйм мин бүгенге көндә. Мин аның поэзиясын чыннан да Хәсән Туфан, Сибгат Хаким, Мөдәррис Әгләм шикелле бөекләребезнең дәвамчысы дип таныйм мин аның иҗатын. Әлбәттә, ул драматург та, хикәячеләр. Һәм бигрәк тә ул чыннан да киң кылачлы шәхес. Шагыйрь йөрәге дигән сүз бар бит инде, мин үземне шагыйрьгә саныйм. Шуңа күрә күңел һәрвакытта җилкенеп тора. Ләкин күңелдә әз генә моңсулык та бар. Чөнки шактый гомер яшәлгән, шактый юллар үтелгән. Аның төрлесе булды, юлларның да. Ләкин миннән сорыйлар инде, күңелендә канәгатьлек хисе бармы дип. Менә мин һәрвакыт Гамил Абзалны искә төшерәм. Гамил Абзалның юлларын ул инде уңышларын санап бара да, күңелдә һаман канәгатьсезлек хисе дип әйтеп куя, референ булып бара. Шуңа күрә әлбәттә борылып карыйсың, нәтиҗә ясыйсың, үзеңнең узган көмрәңә, юлыңа, анда инде төрле бар җиңүләр. Кичәдә шагыйрьнең бик күп әсәрләре яңгырады. Гамле шигырьләре, аның сүзләренә язылган җырлар белән уралып барды. Иҗатташ дуслары, якташлары исә аңа изге теләкләрен ирештерә торды. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Безнең халыкта изгелек эшләдә суга сал дигән әйтем бар. Бүгенге көндә хәйриячелек белән шөгыльләнүчеләр шактый. Хәйрия фондлары, волонтерлар санап бетергесез. Кем ничек булдыра, шулай ярдәм итә ала. 19 апрельдә Пирамида залында яктылык марафоны дип исемләнгән хәйрия концерт туры башлана. Чара турында тулырак бүгенге кунагыбыз Татарстанның ат казанган артисты, автор башкаручы Илназ Сафиуллин сөйләр. Илназ, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле иртәләр, Айзилә. Барчагызга да хәерле иртә. Әйе, менә бүгенге көндә, хәзерге вазгыятьтә дип әйтик, күңел бигрәк тә инде яктылыкка омтылганда, өметкә уралганда, сез менә шундый яктылык марафоны игълан иткәнсез. Бу нәрсәдән гыйбарәт? Әлеге марафонның төп асылы инде, сәбәбе ни өчен дигәндәй, бүгенге көндә Чуваш Республикасында, Батыр районында бик матур татар авылы бар, ул Кызыл Шишмә дип атала. Ул үзенең шәхесләре белән, үзенең табигаты белән, халкы белән дан тоткан авыл. Һәм инде анда бүгенге көндә мәктәп торгызыла. Мәктәп төзелә һәм элекке мәктәпне яңарталар. Һәм инде мәктәпкә өстәп яңа корпусын төзиләр. Шулай ук Сәләт Батыр яшьләр үзәген шулай ук төзиләр шунда. Һәм инде менә шушы изге эшкә үзебезнең өлешебезне кертик дип, без дә артистлар, партнерлар белән берлектә менә шушы концертны, яктылык марафоны концертын оештырырга булдык. Аеруча шундый изге айда, апрель айында бит инде билгеле Рамазан айында, миңа калса, күпчелек халыкның, кешенең күпчелек менә шундый хәйриячелеккә ярдәм итүгә тартылышы булырга тиеш. Һәм аеруча бүгенге җиңел булмаган заманнарда ярдәм турында онытырга ярамый. Һәм инде менә шушы әлбәттә яңа мәктәп бинасы торгызу әйбит. Ул миңа калса яшьләр өчен уку-укыту системасы өчен генә түгел, әлбәттә үзебезнең туган телебез, татар телебезне үстерүдә бик зур әһәмияткә ия әлеге чара. Һәм
инде яктылык марафоны концертына килгәндә, анда бик күп артистлар катнашачак, әле санап узармын, Алла бирсә, һәм һәр килгән тамашачы әлеге концертка ул үзенең өлешен кертәчәк. Билет алып килгән тамашачы ул инде үзен хәйрияше дип атый ала, саный ала. Менә шул. Димәк, изге айда бердән булыйк һәм инде шушы изге эшкә бергә кушылыйк дигән теләктә. Әлбәттә. Яктылык марафонын башлап җибәрәбез. Беләсезме, менә бу исеме дә бик үзенчәлекле марафон дигәндә, менә без минем битенә бик популярлашып китте әлеге сүз. Социаль челтәрләргә генә игътибар итсәк, бик күп артистлар төрледән төрле марафоннар оештыралар. Менә сезнең яктылык марафоны дигәндә, димәк инде бу изге эш дәвамлы булачак дигән аңларга кирәк, әйме? Амин, шулай булсын, шулай дип өметләнеп калабыз. Социаль шелтәрләрдә ул теге диета марафоннары, төрле акча эшләү марафоннары һәм кызганычка каршы күп кенә алдаулар бар. Шулай бит акчага бөтен нәрсә бәйле. Инде менә бу яктылык марафоны ул изге эшкә бәйле һәм әлеге марафонның нәтиҗәсе ул күзгә күренәчәк. Аны һәр кеше үз күзе белән күрә алачак. Концерттан башлап һәм инде менә шу концерт аркылы кергән ярдәм аркылы менә шушы Алла бирсә Кызыл Шишмә авылында үстереләчәк, торгызылачак, күтәреләчәк яңа мәктәп бинасының шундый матурлыгы күренәчәк. Бүтән халык күрәчәк аны. Аның нәтиҗәсе бар. Бүтән марафоннардан айырмалы буларак. Артистлар составына да күз салсак, мин афишаны бәлки күрсәтеп алырсыз. Тагын бер күрсәтеп алыйк афишаны. Афиша ул менә билетлар кассаларында инде билетлар сатуда. Анда да күрә аласыз афишаны. Ул да булса инде өлкәннәрдән башлап җибәрәм. Римма апа Ибрагимова катнашачак, әтием Зиннур Сафиуллин киләчәк. Аннан башка минем коллегаларым, дусларым ул Раяз Фасыйхов, Айгөл Хәйри, Гүзәлия, Эльмира Калимуллина, Эльмир Низамов, гафу итегез, Айдар Сөләйманов һәм башка бик күп артистлар катнашачак, үз өлешләрен кертәчәкләр. Әлбәттә, үзем дә булачакмын. Һәм шундый жылы, матур, жанлы концертка рәхим итегез дип шакырып каласым килә. 19 апрель Пирамида концертлар залында. Барлык тамашачыларыбызны шакырып калабыз әлеге матур хәйрия концертына. Сәләт оешмасына 94 елда нигез салына, сез Илназ инде әлеге хәрәкәттә 98 елдан башлап дип әйтергә була? 98 елда мин әле 7 класс идем минем. Фестивальгә килеп кенә киттем. Мәктәп белән татар гимназиясе белән 2 көнгә генә ул вакытта изге биләр җирендә һәм ул вакытта тулайым алганда аңламадым. Инде 2002 елда 10-нчы сыйныфта укыганда бала буларак шулай ук килеп, сәлкеш буларак бөтенләй күмелдем әлеге дөньяга һәм ул вакыттан бирле сәләт балалары, сәләт минем беренче тамашачым булды. Сәләттә беренче җырларымны иҗат итә башладым. Һәм җырларны тәкъдим иттегез, ул вакыттан бирле минем сәләттән киткәнем юк, китәсем дә килми, һәм мине җибәрмиләр дә сәләттән. Һәр вакыт шулай булсын. Сәләт менә ул вакыттагы сәләт һәм хәзерге сәләт, әлбәттә инде монда җир белән күк айырмасы дип әйтергә була. Монда инде һәр вакыт үсештә бит ул сәләт. Төрледән төрле кызыклы проектлар һәм инде җәй җитә бит инде Илназ. Шулай яшьләребезне чакырабыз. Технологияләр үзгәреп тора, ләкин сәләтнең җаны шулык. Шакырып алабыз, әлбәттә ул сәләт бит инде үзенең аланнары белән, үзенең лагерьлары белән һәм проектлар белән дан казанган шундый оешма, әйтик, башлап җибәрәбез шулык. Биләрдә уза торган грандиоз фестивальдән әйбит, аннан башка Сәмрух премиясе, Әйдаманнар мәктәбе, Бикафес дип аталган шундый иҗат фестивальләре узып тора. Һәм мин атап узган проектлар ул бары тик кечкенә генә проценты. Һәм иң мөһиме, татар яшьләренең, татар гына түгел, тулайым алганда яшьләрнең потенциалын, сәләтен ачып җибәрә торган шундый искиткеч матур мөхит, искиткеч матур оешма, кайда балалар
аралашалар, дусларын табалар һәм инде үзләренең менә төп юлларын билгели алалар. Әйе, сәләтләрен күрсәтәләр. Һәм инде бу чынлап та һәрбер кешегә, һәрбер балага, татар баласына сәләтне күрергә язсын. Бик зур рәхмәт, Илназ, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әлбәттә инде тагын бер кат искәртеп әйтәбез, 19 апрель Пирамида концертлар залында тамашачыларыбызны хәйрия концертында көтеп калабыз. Һәм форсаттан файдаланып, Сәләт оешмасындагы чираттагы бәйге турында да игълан итик. Мәктәп укучылары өчен 11-нче тапкыр Флюс Латыйфи исемендәге Сәләткә нур булган йолдызлар ачык әдәби бәйгесе уза. Поэзия, проза, публицистика, драматургия, балалар өчен язылган әсәрләрне 7 апрельгә кадәр Сәләт.biz сайтына гариза тутырып оештыручыларга юллый аласыз. Тапшыруыбызны Миргазиян Юнусның канатлы сүзләре белән төгәлибез. Артта калган көннәр синеке түгел. Алдагы көннәр исән булсак безнеке. Көч бар чакта, эшлисе эшне эшләп, яулыйсы үрләрне яулап калырга кирәк. Ычкындырма мөмкинлекне. Бүгенгә шулар, мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән сафлашабыз. Zəngər tumanlar